Хәерле көн, балалар. Математика буенча алган белемнәребезне ныгытуны дәвам итәбез. Ә хәзер әйдәгез әле, сезнең белән яхшы кәефне бүлешик. Бергәләп без эшлик, матур елмаю ясыйк. Кояшның якты нурыннан йөрәкләргә көч алыйк. Тырышып белем алыр өчен шөгылебезне башлыйк. Карагыз әле, балалар, минем почтага хат килгән. Әйдәгез, шул хатны укып карыйк әле. Бу хат математика илендә яшәүче патша кызыннан икән. Тыңлагыз әле. Кадерле балалар, монда бик акыллы зирәк балалар икән. Минем сезнең белән танышасым һәм кунакка чакырасым килә. Минем яңа килеп җиткәнче бик кызыклы, эчтәлекле биремнәр очрар. Шул биремнәрне үтәсәгез, минем яңа бик тиз килеп җитәрсез. Уңышлар сезгә. Балалар, математика илендә яшәүче патша кызына кунакка барабызмы? Әйе, ярар. Анда нинди транспортка утырып барыйк? Яхшы, поездда булсын. Балалар, бу гади генә поезд түгел, ә тылсымлы поезд. Ул килсен өчен безгә биремнәр эшләргә кирәк. Балалар, менә математика илендә яшәүче патша кызы безгә 2 бирем калдырган. Шул 2 биремне дөрес итеп эшләсәк, без тылсымлы поездга утырып сәяхәткә китәчәкбез. Безнең каршыбызда шарлар очып йөри. Менә шушы шарларны сан тәртибе буенча тизәргә кирәк. Әйдәгез, тикшереп чыгыйк. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дөрес төзегәнсез. Афәрин. Менә биремебез үтәлде. Балалар, безнең тылсымлы поездыбыз килергә чыккан инде. Безгә хәзер поезд тукталышына барырга кирәк. Карагыз әле, балалар, безнең каршыбызда 3 юл бар. Тизрәк барып җитәр өчен кайсы юлны сайлыйбыз? Күз белән чагыштырып карыйк әле. 1 саны белән күрсәтелгән юл 2 саны белән күрсәтелгән юлдан кыскарак. Ә 3 саны белән күрсәтелгән юл 2 саны белән күрсәтелгән юлга караганда озынрак. Димәк, нәкъ шулай. Тизрәк барып җитәр өчен беренче юлны сайлыйбыз. Ә хәзер игътибар белән карагыз. Нәрсәләр күрәсез? Сезгә 2 төрле калынлыкта, төрле төстә тасмалар бирелгән. Тасмаларны чагыштырыгыз. Кайсы киңрәк, кайсы таррак? Балалар, тасмаларны ничек итеп чагыштырабыз? Әйе, тасмаларны бер-берсенең кырыена карап куеп була. Димәк шулай, сары төстәге тасма киңрәк, ә зәңгәр төстәгесе таррак икән. Дөрес, балалар, афәрин. Менә, балалар, безнең тылсымлы поезд килеп тә җиткән. Ә хәзер утырыйк та математика илендә яшәүче патша кызына юл тотыйк. Балалар, поездда барганда минем сорауларыма җавап бирергә кирәк. 1 елда ничә ел фасылы? 1 елда ничә ай? 1 атнада ничә көн? Яз айларын санагыз әле. Атнаның беренче көне ничек атала? Әйдәгез, тикшереп чыгыйк. 1 елда 4 ел фасылы. 1 елда 12 ай. 1 атнада 7 көн. Яз айларына март, апрель, май керә. Афәрин, балалар. Менә, балалар, беренче тукталышка килеп тә җиттек.
Беренче тукталыш шигъри мәсьәләләр тукталышы. Игътибар белән тыңлагыз. Туплар алып кайтты куян. Уллары, кызларына 3 зәңгәр туп, 2 сары, барысы ничә? Икенче мәсьәлә. 4 күгәрчен килеп кунды келәтнең түбәсенә. Берсе кире очып китте. Ничә калды? Хәзер әйдәгез, бергәләп тикшерик. Беренче мәсьәләдә, куян 5 туп алып кайткан. Икенче мәсьәләдә нәкъ шулай 3 күгәрчен калды. Булдырдыгыз, балалар. Балалар, юлыбызны дәвам итәбез. Икенче тукталыш саннар тукталышына җиттек. Бу шәһәрдә ни булган? Әлеге йортларда саннар бик моңсу күренәләр. Балалар, алар үзләренең күршеләрен югалтканнар түгелме соң? Әйдәгез булышабыз саннарга. 2 саны янында 1 һәм 3 саннары яши. 4 саны янәшәсендә 3 һәм 5 саннары урнашкан. 8 саны янында 7 һәм 9 саннары яши. 5 санының күршеләре 4 һәм 6 саннары. Булдырдыгыз, балалар. Балалар, поезыбыз тизлеген көчәйтә. Безгә икенче тукталышка юл тотарга вакыт. Балалар, без ахыргысына геометрик фигуралар тукталышына килеп җиттек. Югалган фигураларны табарга кирәк. Җавапларны карап чыгыйк. Әфәрин, нәкъ шулай, фигураларны бик дөрес урнаштыргансыз. Балалар, без математика илендә яшәүче патша кыз янына килеп тә җиттек. Патша кызы бик сөенгән һәм үзегезгә күчтәнәч әзерләгән. Менә шушы яхшы кәефне сезгә бүләк итә. Бүгенге эшчәнлегебез тамам. Барыгызга да яхшы кәеф, күтәренке күңел теләп, сау булашам.